Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татар журналистикасы, татар матбугаты тарихы. Аның бүгенгесе һәм күптән түгел узган Бәллүр каләм республика бәйгесе хакында. Журналист профессия булудан бигрәк яшәү рәвеше ул. Алар һәр чак яңалыклар, вакыйгалар үзәгендә, туктаусыз эзләнүдә. Ерак юллар, кызыклы кешеләр белән очрашу аралашулар, редакциядә генә була торган үзенә бер мөхит. Язу, сызу, туктаусыз уйланулар һәм анализ. Татар журналистикасының гасырдан артык тарихы бар. Татар телендә беренче басма матбугат Нур гәҗите 1905 елның 2 сентябрендә Петербургта нәшер ителә. Аннан Уральскийда Казан мөхбире, Фикер, Казанда Йылдыз, Санкт-Петербургта Эльфәт, Оренбургта Вакыт һәм башка гәҗит-журналлар бер-бер артлы мәйданга килә. Казанда 1917 елның февраленә кадәр 23 гәҗит журнал нәшер ителә. Казаннан тыш Әстерхан, Мәскәү, Минзәлә, Оренбург, Санкт-Петербург, Самара, Саратов, Сембер, Ташкент, Троицк, Уфа һәм башка шәһәрләрдә дә татар телендә күп кенә вакытлы матбугат басыла. Җыеп әйткәндә, 20 гасыр башында татар матбугаты чын мәгънәсендә үсеш кичерә. Татар телендә беренче матбугат дөнья күрә башлаганда Татарстанда әлбәттә журналист дигән профессиягә укытмыйлар. Әлеге бурыч күбрәк язучылар, укытучылар җилкәсенә йөкләнә. Чынлыкта журналист ул әдәбиятчы да, язучы да, укытучы да булырга тиеш. Журналист җәмгыятькә дөреслекне җиткерә һәм җәмәгатьчелек фикерен булдыра. Нигездә тирә юнәгеләр нәкъ менә журналистларга колак сала. Чөнки алар һәр көнне борчыган проблемаларга басым ясый. Шул проблемаларны чишәргә омтыла. Халыкны борчыган сорауларга җавап эзләгәндә генә журналист чын журналист буладыр. Алайда чын журналист булу һәр кемнең дә хәленнән килми. Ул укымышлы, максатчан, мобиль, стрессларга чыдам, кыю булырга, кешеләр белән аралашудан курыкмаска, һәр даим эзләнергә, мәгълүматны эшкәртә белергә тиеш. Шушы көннәрдә Бәллүр каләм журналистика һәм масса күләм коммуникацияләр өлкәсендә 27-нче республика бәйгесе лауреатларын тәбрикләү тантанасы узды. Безнең хәбәрчебез әлеге вакыйганы үз күзләре белән күреп кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Узган атаны Татарстан журналистлары матбугат көнен билгеләп узды. Елдагыча һөнәри бәйрәмнең кульминация ноктасы булып Бәллүр каләм конкурсы торды. Сегодня весь день мы мероприятия проводили, общались, говорили, где-то, может, даже критика звучала, где-то хвалили друг друга. И сейчас самое приятное, наверное, и интересная часть – это большой итоги, подводим итоги большого журналистского конкурса. Вот меня коллеги спрашивали, когда я давал интервью, насколько изменилось, больше ли работ подали в прошлом, чем в прошлом году, стали ли они лучше или хуже, чем в прошлом году. Нельзя так судить, вопрос не в количестве и не в том, что лучше или хуже, а в том, что они каждый год меняются, они другие, вызовы становятся иными. И очень важно в журналистике успевать за теми изменениями, которые происходят вместе с нами, вовремя перестраиваться. И в этом смысл конкурса. Әлбәттә, бүләкләү тантанасын карау белән беррәттән без һәм хезмәттәшләребез дә һәр вакыттагыча халык арасында, эш урыннарында халык белән әңгәмә коруда иделәр. Элек редакцияләрдә учетчысы дигән ставка бар иде. Учетчысы, хатлар исәпкә алучы. Ул зарплата алайы. Бүген инде андый кеше бер генә редакциядә андый кешене күрә алмыйсыз. Теге хатлар ташкыны килә дип әйтеп булмый бүген. Ала килмәй. Дөресен әйткәндә, мәсәлән, казалыклары бер дигән әсәрләр бирәбез. Шәп әсәрләр. Конкурсларда җиңгән әсәрләрне инде беренче ятта без бастырабыз. Әмма аларга менә мин теләп язган от менә кайта вазган рубрикада бар инде. Аларга укучы биргән бәяләмәләр бик сирәк килә. Укымыйлар бүген дөрес әйткәндә, укымыйлар. Хәтта язучылар да үз әсәрләрен укый, каләмдәшенең әсәрен укымый.
Вакыйф абый укучылар саны азайды дип уфтанса да, матбугат бер урында гына тормый, замана таләпләренә яраклашырга ашыга. Бүгенге чорның яшь каләмчеләре нинди булырга тиеш? Хәзерге яшьләрнең иң беренче чиратта без теленә игътибар итәбез, әйме? Әгәр дә камил тел була икән, ул инде беренче төп шарт менә шул журналистикада. Аннан соң әлбәттә укымышлы булырга кирәк. Бу инде үз язганны гына укып сыкланасы түгел, ә менә абруйлы журналистларның, бәлдүр каләм алган журналистларның инде олы яшькә җитте, безнең телевизор экраннарында булсынмы, радио телевидениеда, газеталарда булсынмы, аларның элеккеге чорда язган әсәрләрен укып өйрәнергә кирәк. Тел бары тик шулай гына чарлана. Менә без яңа исем лабораториясендә дә алар инде иҗатка килүче яшьләрне тикшерәбез әлбәттә, ләкин инде ул иҗат, журналистика, алар инде апалы-сеңелле шикелле минем өчен менә шулар. Бүгенге көндә татар матбугаты нәрсә турында язасың? Темалар мәйданы әйтеп бетергесез киң. Спорт, мәдәният, милләт, дин, әхлак, мәгърифәт, шоу-бизнес һәм башка өлкәләр кылычлана. Тик ничек кенә булмасын, милли мәдәниятне, сәнгатьне, тарихны саклап калу, торгызу, үстерү проблемасы беренче урында тора. Күп кенә мәкаләләрнең янгыннан соң чаң кагу кебек яңгыравы да ачык. Шуңа да журналистиканың мөһим кануны оперативлык. Вакыйга яки факт турындагы язма тиз арада дөнья күрмәсә, үзенең актуальлыгын югалта. Оперативлык мәгълүмати язмаларның һәм матбугат органының кыйммәтен билгеләүче иң мөһим факторларның берсе. Тирә-яктагы тормышның төп үзенчәлеге аның һәр вакыт динамикада булуы һәм үзгәреп торуы. Матбугатның ни дәрәҗәдә актуаль булуы тормыш агымыннан калышу-калышмавына бәйле. 21 гасыр кешенең көндәлек тормышына электрон технологияләрнең күпләп үтеп керүе белән үзенчәлекле. Кәрәзле телефоннарга, электрон системалы көнкүреш машиналарына, компьютерларга хәзер бер кем дә шаккатмый. Алар гап-гади көндәлек кирәк-яраклар буларак кабул ителә. Яңа технологияләр барлыкка килгән сайын матбугат та үзгәрә, яңа төсмер ала. Дөрес, аудиториядә заман белән бер рәттән атлый. Шуңа да таләпләр үсә бара. Буыннар алмашы белән журналистика да үзгәрә. Бүген журналистиканы үстерү, пропагандалау өчен заманча технологияләр, глобаль челтәрләр бар. Төп мәйдан басма матбугат һәм электрон чыганаклар. Матбугат.ру, Интертат, Татар-информ, Татар-Тудый кебек интернет-гәҗитләр бүгенге көндә аеруча да популяр. Басма матбугатка килгәндә Ватаным Татарстан, Шәһри Казан, Татарстан яшьләре, Мәдәни җомга һәм башка гәҗитләр, Сөембикә, Идел, Казан утлары журналларын аерып әйтергә мөмкин. Басма матбугатның да бүгенге көндә электрон вариантлары аеруча да популяр. Оператив рәвештә чыгып килүче онлайн гәҗитләр басма матбугатның тиражын шактый киметә әлбәттә. Чөнки онлайн гәҗитләрдә мәгълүмат минуты, сәгате белән җиткерелә. Тик интернетны яшьләр дәрәҗәсендә кулланмаучы өлкән буында бар бит. Алар өчен басма матбугат беренче урында. Киләсе сюжетыбызда Татарстан журналистикасы һәм журналистлары турында сөйләүне дәвам итәбез. Матбугатыбыз турында сөйләшүне дәвам итик. Бу урында тәҗрибәле, иҗат һәм тормыш юлын масса күләм мәгълүмат чараларына багышлаган шәхесләргә сүз бирергә кирәктер. Бүгенге көндә татар матбугатында укучы да, караучы да, тыңлаучы да бар. Әлбәттә, басма матбугат кими. Бу замананың шундый бер үзенчәлеге. Басма матбугат кими, ләкин укучылар саны кимеми. Алар ниндидер башка форматларга күчәләр. Әйтик, сайтларда, социаль челтәрләрдә мәгълүмат белән танышалар. Мин аудитория орта дип әйтер идем. Һәм беләсезме, менә соңгы 1-2-3 елда без нинди тенденция күзәтәбез. Аналитика системаларыннан чыгып та әйтә алам инде мин анаем. Кешедә яңадан традицион матбугат чараларына, яңадан теркәлгән мәгълүмат чараларына, масса күләм мәгълүмат чараларына ышаныч артты. Һәм алар яңадан мәгълүмат табу өчен, мәгълүмат уку өчен, карау өчен яңадан аларга мөрәҗәгать итәләр. Шуннан да мәгълүмати дөньяны социаль челтәрләр биләүгә, кешелек һәрбер яңалыкка шикләнеп карарга өйрәнде. Бүген исә аудитория дәрәҗәле басмаларга ашана. Чынбарлыкны фейктан айыра белә. Хәзерге вакытта шуны аңларга кирәк. Хәзерге матбугат, масса күләм мәгълүмат чаралары, алар мультиформатлы.
Ягъни без социаль челтәрләрдә дә, без сайтларда да, без газеталарда, журналларда, телевидениедә, радиода эшләргә тиеш. Халык кайда, бездә шунда. Шуңа күрә социаль челтәрләр, алар беренче конкурент була алмый, алар без мәгълүмат җиткерү өчен тагын бер мәйдан, площадка гына. Беләсезме, журналистлар алар бер качан да җитми. Һәм бер заманда да җитмәгәндер дип уйлыйм мин. Яхшы журналистка һәрвакыт кытлык булган. Бүгенге көндә дә һәр редакция яхшы журналист эзли. Шул ук вакытта кадрлар бөтенләй юк дип тә әйтеп булмый. Әйе, Казан федераль университетында, журналистика факультетында татар журналистларына журналист әзерләүгә кытлык. Бюджет урыннары я юк, я әз. Шул проблеманы хәл итәр өчен без КФУда, Штат Медиа акционерлар җәмгыяте белән берлектә филология институтында махсус курс ачтык. Һәм бүгенге көндә шушы факультетта 4 курста 100 татар студенты, татар журналисты булырга әзерләнә. Һәм аларның инде берничәсе безнең редакцияларда инде хезмәттә итә башлады. Теләсә кайсы матбугатның йөзе ул журналистлар. Алар хакыйкатьне курыкмыйча күзгә бәреп әйтә алырга, авыр вакытларда югалып калмаска һәм журналист исеменә лаек булырга тиеш. Милләтебезнең, телебезнең язмышына, аның чәчәк атуына ярдәм итүдә дә журналистларның өлеше зур. Шуңа да әлеге хезмәттә зур кыюлык, тырышлык таләп ителә. Заманында Габдулла Тукай татар матбугаты һәм анда эшләүче кешеләргә байтак таләпләр куя. Иң зур һәм иң төп таләп, әлбәттә, милләтнең мәнфәгатьләрен алгы планга чыгару. Көн саен укучыларга файда һәм яңалык алып килү, фидакар хезмәт итү була. Гасырдан артык вакыт үтсә дә, әлеге таләпләр хәзер дә актуаль. Бүгенге көндә Татарстан масса күләм мәгълүмат чаралары гомумроссия мәгълүмат кырында лаеклы урын алып тора. Күп очракта нәкъ менә журналистлар җәмгыятьтәге кәефне билгели, республика халкының тормыш кыйммәтләрен һәм яшәү юнәлешләрен булдыруга йогынты ясый. Тик шулай да күпләрне татар журналистикасының киләчәге бармы дигән сорау борчый. Чөнки 2018 елда университетта татар журналистикасы бүлеге ябылды. Татар журналистлары да рус бүлегендә укый. Әлбәттә, бу бик аяныч күренеш. Димәк, татар журналистларына көннән-көн ихтыяҗ кими дигән сүз. Милләтебезне үстерергә омтылган заманда татар телле белгечләрне дә үстерү зарур. Үз телебездә сөйләшкән белемле милләттәшләребез булганда татар журналистикасы, татар матбугаты безгә әле бик кирәк. Укучысы булганда язучының каләме туктап калырга тиеш түгел. Татар матбугатын саклап калу чыннан да туган телгә турыдан-туры бәйле. Әгәр телебезне саклый алсак, матбугатыбызның да киләчәге булар. Бу бер-берсе белән бәйләнгән ике мөһим фактор. Тел булмаса, татар теле сакланмаса, аның матбугаты да, мәдәнияте дә саклана алмый. Бу аксиома. Бер акыллы кеше телне саклау өчен көрәшергә түгел, телне саклау өчен сөйләшергә кирәк дигән. Татар телендә аралашыйк, татар китаплары һәм татар матбугатын укыйк. Басма матбугатны укучылар саны кимеде дисәләр дә, Сабантуй, Салават күпре журналлары бу фикергә каршы чыга. Чөнки соңгы елларны аларның тиражлары арта гына. Безнең журналларыбызның укучылары көн саен туып тора. Шуңа күрә дә без Салават күперен үзен уенчык шикелле итеп чыгарабыз. Әгәр дә аны бала тышлыгын күрсә, миңа да кирәк, миңа кирәк дип әти-әнисенә мөрәҗәгать итә һәм шул матур журнал аша ул белем уку дөньясына эләгә. Дөрестән дә беренче китабы бик күп очракта Салават күпре баланың. Ләкин журналны уку гына түгел, аны карау, тыңлый алу да мөһим. Шуңа күрә Салават күперендә уеннар, әкиятләр, шигырьләр белән бер рәттән әле наклейкаларда һәм QR-кодлар да бар. Бу QR-кодлар Сабантуй журналында да, Салават күпре журналында да ул сылтамалар. Димәк, журналны укып кына түгел, хәзер карый алабыз. Менә бу замана баласының таләбе. Вчера
хәзер салаватиклар дисәң, баласы булган гаилә, әйе, мин беләм, мин тыңлыйбыз, яратабыз, карыйбыз дип әйтәләр. Без бик сөенәбез моңа дөрестән дә, чөнки безнең салаватикларыбыз ул үзләре дә балалар. Әмма инде 63 җыр яздырып без YouTube'да һәм башка социаль челтәрләрдә элеп куйдык. Һәм бүгенге көндә аларны 6 миллионнан артык бала караган. Бу балаларны күз алдына китерәм һәм шаккатам, дөрестән дә бик күп. Менә бит татар теленә кызыксыну бар, гади, ысул, мультимедиа аша, анимация аша үзебезнең татар халык җырларына анда нигездә нәкъ менә алар, менә шулай итеп игътибар итәбез. Хәзер инде күңелле яңалыклар турында сөйләшик. Безнең Татарстан 24 телеканалы редакциясенә дә Бәллүр каләм тапшырылды. Татар телендә чыгучы халык зирәклеге тапшыруына зур бәя бирүләре өчен шиксез шатбыз. Вот в этой номинации отмечаются работы, которые еще раз доказывают, что издание, что ни один факт, ни одна цифра сами по себе ничего не доказывают или в чем не убеждают. Любой факт нуждается в осмыслении, все цифры нуждаются в аналитике, ведь национальные проекты представлены на всех сайтах, все цифры есть в бюджетном кодексе, и тем не менее, для того, чтобы понять смысл происходящего, нужны журналисты, талантливые журналисты. Татарстан 24 телеканалы редакциясе Татарстан Республикасындагы милли мәдәниятләр һәм традицияләр елын иң яхшы яктырту номинациясендә җиңү яулады. Бу әле зур үрләрнең гүзәл бер башлангычы гына булсын. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар журналистикасы, татар матбугаты тарихы, аның бүгенгесе һәм күптән түгел узган Бәллүр каләм республика бәйгесе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейін. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.